Исән місіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина олға таба кайбер темалар турында. Татарстанда COVID-19-га каршы чараларны йомшарттылар. Мондай үзгәрешләр нәрсә белән бәйле? Суар поселогында күптәннән көтелгән мәчет төзелеше бара. Хәзер эшләр нинди этапта? Шәһәрдә вакансияләр ярминкәсе узды. Чалда бүген нинди һөнәр ияләре җитми? Татарстанда COVID-19-га каршы чараларны йомшарттылар. Тиешле карарга Татарстан Республикасы буенча баш санитар табиб Марина Потяшина кул куйды. Шулай итеп, республикада гражданнарның айрым категорияләре өчен коронавирустан мәҗбүри вакцинация башка ясалмаячак. Мондый үзгәрешләр нәрсә белән бәйле һәм балалар вакцинациясе белән эшләр ничек тора, хәбәрчебез ачыклады. Республикада ковидтан мәҗбүри вакцинацияны 11 октябрьдә керткәннәр иде. Аерым алганда 60 яшьтән өлкәнрәкләр гражданнар һәм хезмәткәрләре кешеләр белән бәйле затлар прививка ясатырга тиеш иде. Һәм әйтергә кирәк, мондый чаралар нәтиҗәсендә максатка ирешелгән, коллектив иммунитет дәрәҗәсе 80%-тан артып киткән. Шуңа күрә мәҗбүри вакцинация үткәрү турында карарның үз көчен югалтуы турында карар кабул ителгән. Ревакцинациягә килгәндә ул шулай ук тәкъдим булып кала, аны барлык зурлар шифаханәләрендә һәм төзелеш кибете урнашкан мобиль пунктта ясарга була. 12 яшьтән 17 яшькә кадәрге яшүсмерләр өчен вакцинация шулай ук тәкъдим рәвешендә кала. Исегезгә төшерәбез, узган атнада Татарстанга Спутник М вакцинасының икенче партиясе кайтты. Алардан аермалы буларак ул бер тапкыр ясала. Бәлек булмаганнар белән процедура ата-аналар рөхсәте белән шәһәрнең балалар шифаханәләрендә үтә. Имеются противопоказания, врач индивидуально решает и осматривает каждого пациента. Это осложнение на предыдущие прививки, это вирусная инфекция. После перенесенной вирусной инфекции дается медицинский отвод от 2 недель до 1 месяца, в зависимости от того, какой степени тяжести была вирусная инфекция. Если это легкой формы, то сразу по снижению температуры можно прививать ребенка. Барлык шикләү чаралары да гамәлдән чыгарылмады. Җәмәгать урыннарында битлек режимы мәҗбүри булып кала. Моннан тыш табиблар COVID-19-ның әле дә актуаль булуын искәртә. Шуңа күрә шәхси саклану чараларын үтәү сорала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 525 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 122-се 18 яшькә кадәр булганы балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, 94 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 151 кеше һәм Ярчаллыда 71 кеше. Шулай итеп, 17 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 132,799 очрагы билгеләм, аларның 115,393 төрелгән, 1733 узган тәүлектә. Суар поселогында күптәннән көтелгән мәчет төзелеше бара. Газ, электр кертү эшләре инде тамамланган. Көннәр җылыту белән бинаның эчке эшләренә керешергә планлаштыралар. Мәчет Чаллы һәм башка шәһәр халкы ярдәмендә төзелә. Эш барышы белән Лилия Хәбибҗанова танышып кайтты. Теплые полы собираемся делать. Теплые полы тоже наш житель сказал. Я все это сделаю. Только материалы. Материалы уж найдем. Мәчет төзелешендә бөтенесе дә катнаша дисәң ялгыш булмас. Берәүләр материаллар белән ярдәм итсә, икенчеләре хезмәте белән һәм күбесе әлбәттә матди яктан өлеш кертә. Төзелеш башланганнан бирле материалларга бер тапкыр да кытлык булмады, дип прораб Рамил Сайфуллов. Мәчетне төзәр алдыннан что-то без аны күзалына китерә алмадык. Булай мотор килеп чыгар дип эшләп торган моны дигән мотор гына мәчет килешәкте. Әле моны расын башкарып бетермәгән, менә җылыткачтан монарны эшен бетеребез дип уйлыйбыз инде. Мәчет иман дип аталачак, исеме җисеменә туры килә. Тәрәзәләр күплеге аркасында мәчет якты, нурлы, 9га-9 метр киңлектәге бинада ир-атлар залы, аскы катта хатын-кызлар залы каралган. Моннан тыш имам һәм физик мөмкинлекләре шикле мөселманнар өчен аерым бүлмәләр дә булачак. Суар халкы мәчетнең төзелеп бетүен түземсезлек белән көтә. Күп еллар инде менә шушы поселокта яшибез, мәхәлләдә. Булай мәчеткә Сидоровка мәхәлләсенә йөрергә туры килде. Бу төзелеш безнең өчен бик шатлык. Мәчет үзе безнең мәхәлләдә булачак. Аш-су үткәрергә нигә үзе безнең хәзрәтне чакырачакбыз. Әлхәмдүлилләh.
Суарда бүген 700 кеше яши. Поселок елдан-ел үсә. Шуңа күрә мәчет төзү бик кирәк иде ди җирле иҗтимагый үзидарә рәисе Әнвәр Таһиров. 2018 елда җирле халык мәчет төзү теләген белдерә. 19 елда җир бүлеп бирәләр һәм ниһаять 20 елда төзелеш башланып та китә. Мәчетнең бинасын күтәрделәр. Аллаһга шөкер, аннары түбәсен ябып, манараның яртысын күтәреп, шулай тәвәккәлләдек тә. Менә быел безнең уже задачалар шундый: манараны куеп бетерергә, электропроводкасын ясап бетерергә, внутренний разводканы, штукатурить итәргә. Мәчет кайчан төзелеп бетәчәге түгел билгеле түгел. Барысы да акча мәсьәләсенә кайтып кала. Мәчет иганәчеләр хәер акчаларына төзелә. Эшләр озакка сузылмас дип ышана халык. Алда изге Рамазан ае. Бу вакытта ярдәм итүчеләр бермә-бер арта. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шолда вакансияләр ярминкәсе узды. 35-тән артык оешма шәһәрдәшләргә эш урыннары тәкъдим итте. Әлеге ярминкә эшмәкәрләргә ярдәм күрсәтү максаты белән Кама сәнәгать форумы кысаларында үткәрелде. Шолда бүген нинди һөнәр ияләре җитми, тулырак киләсе сюжетта сөйләрбез. Социаль хезмәткәрләр, сатучылар, йөкче һәм юристлар. Шәһәр халкы өчен бүген төрле вакансияләр тәкъдим ителә. Аеруча электротранспорт оешмасына эшчеләр җитми, трамвай йөртүчеләргә кытлык сизелә, әмма эшкә урнашу өчен шартлар куела. Медкомиссия үтәргә һәм трамвай йөртергә өйрәнергә кирәк. Моннан тыш эшче 21 яшьтән өлкәнрәк булырга тиеш. Конечно же, больше интересовались профессией водителя трамвая. То есть им было интересно. На вождение трамвая везде не обучишься. Опять-таки, трамвай — это довольно-таки интересный транспорт, который ездит по большей степени по всему городу, без пробок проезжает. И я думаю, что все-таки своеобразное управление, в отличие от автомобиля. Шәһәрдә мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә дә эшкә чакыралар. Балалар бакчаларына 192 тәрбияче һәм 250 кеше тәрбияче җитми. Эшләргә теләге булган шәһәрдәшләрне хәтта шул профиль буенча укытырга да әзерләр. Поинтересовались вакансиями разного направления. Кто бухгалтер, кто воспитатель, кто поселянша, кто младший воспитатель. У нас образовались огромное количество вакансий в связи с открытием созданием новых рабочих мест. За последние 5 лет у нас более 20 садов открылось, поэтому в городе ощущается нехватка персонала именно в дошкольных образовательных учреждениях. Мондый төр вакансияләр ярминкәсе шәһәрдә еш уздырыла, һәм алар шул ягы белән уңайлы. Эш эзләүче бер юлы берничә вакансия карый ала. В этом году мы начали новый формат этих ярмарок, стараемся их проводить в тех местах, где уже проходят какие-то события, форумы, ярмарки, и как бы дополняем. То есть у нас складываются потоки, и это удобно и бизнесу, предприятиям, это удобно и населению. Шәһәрдә 6230 вакансия бар. Эшсезлек дәрәҗәсе 0,34% тәшкил итә. 1000-гә якын кеше эшсезлек буенча исәптә тора. Лилия Хәбибҗанова, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ата-аналар өчен тикшерү. Шолда 6-нчы тапкыр рәттән ел сайын үткәрелә торган Бөтен Россия акциясе уздан. 1-нче сыйныф укучыларының әти-әниләре БДИ тапшырды. Бу ел математика буенча белемнәрен тикшерделәр. Процедура стандарт, мәҗбүри металл изгечләре аша керү, үзе белән бар тик 2 гелле ручка, су һәм шоколад кына алырга була. Барысы да өчен имтихандагы кебек. Математика буенча 65 кеше үз көчләрен сынап карарга карар иткән. Акциядә катнашучыларга хәтта нәтиҗәләрне узак көтәргә туры килмәде. Шул көнне алар белемнәрне ничек башкарып чыгуларын білделәр. Задания, ну как скажем так, скомпонованы таким образом, чтобы постараться показать весь комплекс заданий. В основном это будут уж тестовые задания, чтобы была возможность родителям попробовать свои силы. Ират хатын кызлар һәм балаларның шәчен кисү, маникюр, педикюр, шәч һәм кашларны буяу, париклар, шәч кыюлдан дару, шәчләр өчен биохимия, авыртырусыз колак тишү һәм әлбәттә солярий. Булар барысы да креатив матурлык салонында 29-18 һәм 12-13 адресы буенча. Стрижки – мужские, женские, детские, маникюр и педикюр, окрашивание бровей и волос, парики, ампулы от выпадения и биохимия для волос, безболезненный прокол ушей, солярий. Салон красоты «Креатив», Новый город, 2918 и 1203.
Бу сезгә ичкерәсе соңгы мәгълүматы визиде. Мин Лилия Агатин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. «27 марта. Елена Ваенга в концертном зале имени Сары Садыковой. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 14 по 19 марта. ТЦ Грин, первый этаж. 25 марта. ДК КамАЗ. Новые русские бабки с новой программой «Комиксы».